Азатлык радиосы сөйли. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ. Корбан бәйрәме. Дин буенча аның иҗтимагый әхлаки мәгънәсе. Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле дин кардәшләре! Корбан гаете һәм бәйрәм котлы булсын! Бу көннәрне Мароккодан алып Индонезиягәчә сузылган, ярты миллиард дип исәпләнгән мөселман дөньясында мәчет манараларыннан азан яңгырый. Мөселманнарны бәйрәм намазына чакыра. Халык шагыйре Тукай сүзләре белән әйткәндә, бәйрәм рухы хөкем сөрә. Мөселман дөньясында гына түгел, Финляндиядә, Америка Кушма Штатларында, Европа илләрендә яшәүче безнең татар-башкортлар да, төркестанлы кардәшләребез дә, ата-бабаларыбызның гореф-гадәтенчә, Корбан бәйрәмен билгеләп үтәләр. Намазларга, бәйрәм табынына җыелалар. Әлбәттә, бәйрәм көннәрендә беркем дә эшкә чыкмый. Илебездә бәйрәмне хөр-мул үткәрә алмасагыз да, чөнки совет кануннары моңа юл куймыйлар, шулай да йөрәкләрдәге бәйрәм хисен беркем дә тыя алмый. Тукаебыз әйтмешли, һичберәүнең уйларын икенче берәү бикләп куя алмас. Үз теләгендә нык торучыны беркем дә өметсез итә алмас. Бәйрәм рухын тыштан үзегез теләгәнчә күрсәтә алмасагыз да, сезнең эчегезгә партия һәм КГБ функционерлары керә алмас. Күңелегездә генә булса да, халкыбызның меңьеллык йоласыннан аерылмагыз. Совет Конституциясе дини йолаларны үтәү хакын бирә. Корбан бәйрәме безнең һәм дини, һәм милли йолага әйләнгән, халыклашкан, шуңа күрә канун биргәнне функционерлардан алдыртырга ярамый. Валлаһе галәм биссәбәп. Алла гына дөреслекне белә, Алла гына ялгышмый. Без гөнаһкар бәндәләр Алланың хикмәтен белеп бетерә алмыйбыз. Шулай да җирдәге күп нәрсәләр мөселманнарның үзләренә бәйле. Күп нәрсәләр кешенең үз ихтыярында. Ата-бабаларыбызның меңьеллык дини йолаларын хөрмәт итү, аларны балаларыбызга, яшьләребезгә мирас итеп бирү мәсьәләсе дә, совет шартларында кыен булса да, үз тырышлыгыбызга, үзебезне үзебез хөрмәт итә белүгә бәйләнгән. Инде советта да хәзер намаз укыган һәм корбан чалган өчен кешеләрне сталинизм заманындагы кебек мәхкәмәсез-нисез төрмәләргә япмый торганнардыр. Әлбәттә, читтән торып акыл өйрәтү җиңелрәк дип әйтерсез, хаклысыз, вәзгыятьне сез яхшырак беләсез. Ничек кенә булмасын, сезне Корбан бәйрәме белә котлыйбыз. Хак Тәгаләдән сезләргә озын гомерләр, исән-саулык, муллык һәм иминлек телибез. Дусларым, тәбрик итәмен сезне бүген бәйрәм белән. Тулган ай күк акына, күңлемдәге ак ямь белән. Дусларым, тәбрик итәмен Ислам нуры галба белән. Калпага барча тарафтан иңүче саҗда белән. Дусларым тәбрик итәмен, мәчет белән, Коран белән шатланып тәкбир әйтәм. Моңы авыз тәкбир белән. Корбан бәйрәме дә, никах туе, сөннәт туе кебек халкыбызның 1000 елдан бирле кулланышта булган яхшы бер гореф-гадәте. Әмма ислам дине буенча мөэминнәргә бер фарыздыр. Корбан бәйрәменең мәгънәсе тик бер бәйрәм аш-су сыенда гына түгел. Аның Аллага ышану белән бәйләнгән иҗтимагый мәгънәсе һәм вазифасы бар. Корбан чалу һәм бәйрәм итү йоласы аркылы ислам дине мөэминнәрдә җәмгыятьтәге зәгыйфьләрнең, ярдәмсезләрнең хәлен аңлау, алар хакында кайгырту тойгысын уятырга тиеш. Корбан чалу, кайберәүләр уйлаганча, Алла хөрмәтенә кан чыгару, аны туфракка сеңдерү өчен кертелгән гореф-гадәт кенә түгел. Аның чын мәгънәсе, ислам буенча, диндар кешедә шәфкать-мәрхәмәт, иҗтимагый гаделлек тойгысын камилләштерү, аның бәгырен нечкәртү максатына кайтып кала, мөэминне рухи яктан яңарта, мөселман җәмгыятендә төзек иҗтимагый шартлар тудыру буенча һәр диндар кешегә әхлаки вазифа куя. Корбан бәйрәме көннәрендә ятимнәрне, гарипләрне, ярдәмсез калган карт кешеләрне онытмагыз. Корбан, аш-су сыенда сафа күрү өчен түгел, әнә шуларны искә алу өчен чалына. Тукайдан, Бар күңеллелек бөтен дөньяда, бар бәйрәм бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм, бәйрәм бүген, бәйрәм бүген. Бер мөкатдәс хис белән һәрбер кеше хайран бүген. Уйный сазым да бәйрәм көен, бәйрәм бүген. Корбан бәйрәме котлы булсын! Хәзер Корбан бәйрәме уңае белән классигыбыз Фатих Әмирханның Ул үксез бала шул исемле хикәясен укып чыгабыз. Ул үксез бала шул. Гает көнне мин ишек алдына яңа киемнәремне киенеп чыктым. Күлмәк, кәләпүш һәм читекләрем генә түгел, минем казакием дә өр-яңа. Шушы гаеткә генә тектерелгән казаки иде. Безнең ишек алдында минем белән яшьтәш малайлар аз түгел иде. Алар да бүген яңа киемнәр киенгәннәр, үзләренчә купшыланганнар, матурланышканнар иде. Бары бер генә, бер кечкенә генә малай бүген безнең шикелле киенмәгән. үзенең һәрвакыттагы иске киемендә иде. Бу малай былтыр ата-анасы үлгәнлектән быел берәүдә хезмәт итеп торган асрау малай Нурый. Без уйнарга тотындык. Ат-ат уйнадык, пароход-пароход уйнадык. Бу уеннардан туйгач, Сабан туе атлары булып чабышып карамакчы булдык. Мин яланаяк вакытта бик чибәр йөгерә, Сабан туе атлары булып уйнаганда һәрвакытта беренче булып килә идем. Ләкин бу юлда алай булмады. Минем үкчәле яңа читекләрем үзләренең авырлыклары, уңайсызлыклары белә миңа беренче килергә ирек бирмәделәр. Һәрвакыт беренче килергә өйрәнгәнгә күрә, Нуриның мине узуы минем кәефемне җибәрде. Мин шул кәефсезлегемне бераз киметер өчен иптәшләргә карабрак, Ха-ха, миңа читекләрем генә уңайсызладылар. Булмаса, мин Нурыйны уздырмыйдыр идем, дип сөйләнергә тотындым. Нурый үзенең узуын болай җилгә җибәрергә риза булмады. Узгач узган инде, читекләрең уңайсызрак булгач, аларны салып чабыш идең соң. Нурыйның болай мактануы минем ачуымны китерә башлады. Үзеңнең яңа читегең булмагач, шулай дигән буласың инде. Минеке шикелле яңа читекләрең булса, син дә яланаяк чабышмас идең, бәйрәм көнне киеп йөрергә читегең дә юк бит синең бичараның, дим. Минем бу сүзләрне башка читекле малайлар да эләктереп киттеләр. Үзенең читеге булмагач, бәйрәм көнне дә яланаяк йөри, ә үзе алдан килү белән мактанган була тагын. Аның әле юньле кәләпүше дә юк, ә үзе алдан килүе белән мактанган була тагын. Без, яңа киемле малайлар, Нурыйны инде бик чынлап мыскылларга тотындык. Ул әүвәл, Байлыгыгыз белән мактанмагыз, байлык, бер айлык ул, дип, безгә каршы торып караса да, эш зурга киткәч туктады. Бераз читкәрәк китеп, бер коймага сөялде дә, бер сүз дә дәшмичә, күзләрен әллә ничек кенә мөлдерәтеп, безгә карап тора башлады. Без һаман туктамадык, аны мыскыл итә бирдек. Ул һаман, бер сүз дә дәшмичә, сөялгән җирендә тора бирде. Аның болай сүзсез торуы миңа охшамады. Мин аның ачуын китерер өчен, Эй, бетләш! дип кычкырып җибәрдем. Бу сүздән аның күзенең мөлдерәүләре тагы да куәтләнеп китте. Ул, минем шушы сүземне генә көтеп торган шикелле, кинәт кенә коймага таба әйләнде, йөзен койманың бер тактасына сөйде дә, кычкырып елап җибәрде. Мин үксез бала шул. Әти-әнием булса, минем дә читек-кәвешем булыр иде. Без, мыскыллаучы балалар, Нурый елап җибәргәч, тып-тын калдык. Берәр минут сүзсез-тынсыз гына бер-беребезнең күзләребезгә караштык. Аннан соң Нурыйга карадык, аннан соң тагы бер-беребезгә караштык. Арадан бер малай, Үксез баланы ник алай рәнҗетәсез, дип кычкырды да үзе безнең төркемебездән читкәрәк китте. Үзен дә мыскыллаштың бит әле, дип, без ул малайга таба әйләндек, аннан соң тагы Нурыйга карадык. Ул һаман йөзен коймага сөягән хәлдә тора. Инде кычкырып еламаса да, аның эченең селкенешеннән һаман әле елый икәнлеге беленә иде. Мин дә малайлар төркеменнән читкәрәк киттем. Бу вакытта минем йөрәгемне әллә нәрсә тырнаган шикелле итә башлады. Нурый миңа чиксез, чамасыз кызганыч тоела башлады. Аның, Мин үксез бала шул, дип кычкырып елап җибәргән тавышы минем колакларым төбендә һаманнан-һаман яңгырап тора шикелле булды. Мин үксез бала шул. Әгәр ул үксез бала булмаса, аның да яңа читекләре булыр иде. Әгәр ул үксез, фәкыйрь бала булмаса, без аны болай мыскыл итә алмас идек. Әгәр ул үксез бала булмаса, болай коймага йөзен сөяп еламас иде. Ул үксез бала шул. Азатлык радиосы сөйли.